Президент Владимир Путин азык-түлеккә хактар артуды контрольга алырга буйырды. Башкортостан сауда нөктәләрендә лә тикшерүләр үткәрелде. Хактар тешләшмәйме? Бүген ошо хакта һөйләшербез. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Халык контроле федераль проектының Башкортостан бүлексәһе идаралыгы итәкчесе, Дәүләт йылышы Курултай депутаты Гөлнур Кулхарина. Гөлнур Гөлнурна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, ил президенты үзенең хактар артуга үзенең зур эмоциональ гына үзенең фикерен белдерде һәм бер атнасында хәл итүдә һорап мөрәҗәгать итте хөкүмәт әгъзаларына. Башкортостанда ла рейдтар үтте. Кайда, нисек үтте рейдтар, республика авыл калаларында хәлләр нисек бүген? Узган атнала ил башлыгы был хактарның артуына карата үз фикерен белдерде һәм Сенатта сауда кәштәләрендә көн кулланышында булган иң кирәкле азык-түлеккә хактар күзгә күренеп арта башланы һәм шу сәбәпле безнең дә урындагы Дәүләт йылышы Курултай депутаттары, шулай ук халык контроле җәмәгать оешмаһы әгъзалары рейдтарга сыгып, сауда үзәкләрендә, бигрәк тә федераль селтәрдәрдә һәм безнең республикасында эшләп килгән үзебезнең сауда селтәрдәрендә мониторинг алып бардык. Кызганычка каршы ипмәк, макарон, шәкәр һәм үсемлек мае күк көндә кулланыла торган ризыктарга хактар күзгә күренеп арта башлаган. Ләкин мониторинг селтәрдәрдә ул ныграк арткан федераль селтәрдәме, әллә республикасындагы магазин селтәрдәрендәме? Төрлесе, чөнки буны айырып кына әйтеп булмай, күбрәк шәхси эшкуарлар арттыра. Чөнки улар алып сатарлар һәм алып үзләре күпме теләйдер, шунса хак өстәп эшләйдер. Федераль селтәрдәргә килгәндә, улар инде үдәктән килгән фарман буенча барыр хактарды тотыруклык кимәлендә тотырга тырышалар һәм үзебезнең төбәк селтәрдәрле, әлбәттә, үзебездә итештерелгән ризыктарга хактар арттырырга тырышмайдар. Был инде мониторингтың һөҗүмтәләренә килгәндә, безнең Волга буе федераль округында, Башкортостанда хактар әле ул тиклем югары кимәлгә артмаган. Һәм Владимир Владимирович Путиндың да сыгышында был яһәттән эште төрле яклап алып барга һәм иң мөһиме булган шул ук икмәк ризыктарына, үсемлек маена һәм шулай ук шәкәргә хакты арттырмау өчен бында инде итештерүчеләргә лә эш алып барга, шул ук авыл хуҗалыгы өлкәһендә был шәкәргә хак арту нимәнән килә? Беренчедән ул шәкәр сөгелдерен үстерү майдандары кәмене. Республика майдандарында, басуларында шәкәр сөгелдере күпләп үстерелә ине, хәзер киресенчә. Һәм шулай ук табигать шартлары буенча корылык елдарында уңыш кәмей һәм кызганычка каршы сителгә сыгарылу сәбәпле сырьеуның шул ук көнбагыш маена кагылышлы, бойдайга кагылышлы, онда инде бындагы безнең эшкәртүчеләр сырьеу булмау сәбәпле ситтән һатып алып, буны хактарда арттырырга мәҗбүр булалар. Һәм бuna шунлыктан президент та әйтте, пошлинаны ситтән килгән сырьеуга кәметергә бер адга, чөнки безнең үзебезнең эшкуарлар һәм эшкәртүчеләр хатып алгандар сырьеуны һәм түбән хактар менән халыкка тәкъдим итһеннәр өчен. Сырьеу юк дигез ул, әмма быел бит республикала 4 миллион тонна иген йыелып алды. Булгасы күрелмәгән шундай зур уңыш дип белдерә республика башлыгы. Әмма магазиннарда, бына өй янындагы магазинда икмәк кәмендә 3 сумга арткан. Һөт телә хәзер без һөт республикаһы дибез, әмма 50 сумдан арзанга таба алмайбыз. Сәбәпләре сырьеу итешмәүдә генәме, әллә бына һез әйткән шәхси эшкуарларның нисектер намысһыз дип тә әйтеп булмый, чөнки улар үзләренә килем эшләй. Сәбәпләре нимәләр шунда кинәт хакка сырьеуга килгәндә, бына ул һәр бер буйдай ул сифатлы булмай. Шул ук уның сифатына карап, каты буйдай шул ук макарон ризыктарын итештерүгә кирәк. Һәм он тарту оешмаларына онда үзенә күрә бер төрле сифат кирәк. Һәм бында әлбәттә үзебезнең сырьеу менән генә сыгып булмай. Һәм үзебезнең уңышка гына ла таянып булмай. Был яһәттән әлбәттә башка белгечләр эшләргә тиеш. Һәм ил президенты ла һалым органнарына, шулай ук финанстар министрлыгына был итештерүчеләргә ниндәйдер ташламалар яһау һәм уларга ярдәм итү буенча тәкъдимнәр кертергә кушты. 24
декабрьгә тиклем. Буның өстендә Россия Федерация хөкүмәте эш алып бара. Әйткәндәй, безнең бүген дәүләт йылышы корылтайда ла ошо хактарды арттырма буенча комиссия утырышы үтте һәм ошо безнең рейдтарның һөҗүмтәләре буенча шулай ук кулланучылар хукукларын яклау мәсьәләләре буенча ла утырыш үтте. Үзе безнең тәкъдимнәрне киләчәктә шул федераль кимәлдә лә бергә берләштереп инде җитәкчелеккә иткергә дигән максат менән. Нинди тәкъдимнәр яңгыраны? Тәкъдимнәр әлбиттә ул бында күпселек сауда кәштәләрендә мониторинг үткәргән вакытта ул без нимә менән тәүсиратта очрашабыз. Бында күпселек эшкуардар улар алып хатардар. Бында җитештерүченә тура гына сауда кәштәһенә килеп ятмай ризык. Шул ук шәкәрдә. Әгәр дә улар тура килеп ятһалар, бында хактарның бәлки артуы ла ул тиклем югары кимәлдә күзәтелмәс ине. Димәк, без ошо алып хатарлар менән эшләргә тиешбез. Уларның эшен нисектер көйләй алабызмы? Бында инде шул ук каптарды эшләү сифаты һәм нисегрәк итеп уны бренд менән эшләү сифаттары һәм башка сәбәпләр күп булу аркылы килеп сыккан проблема. Шуңа күрә лә Россия кимәлендә әлеге көндә хөкүмәт, Россия Федерация хөкүмәте шәкәрдең хакын 45 сум кимәлендә 1 килоһын, көнбагыш маеның 1 литрын 110 сум кимәлендә тутырга дигән барыбер фарман сыгарды. Бу касанга тиклем булачак? Бу әлегә алдагы 3 айга Апрельгә хыналган. Ләкин шул ук көнбагыш маеның да шәкәрдең дә сифатына карап, кабына карап һәм уның сыгарусына карап, әлбиттә ул хактар шул кимәлдә булмаячак. Буны без үзебез дә аңлайбыз. Шул көнбагыш мае дип язылган һавыт тесендә сынап та көнбагыш мае нинди икәнен дә суррогатмы, сифатлы көнбагыш маемы, уныһы икенче мәсьәлә. Шуңа күрә бында эшләге эштәр күп, бигрәк тә яңа ел алдыннан халык күпләп адык-түлекте һатып ала һәм кызганыска каршы бына ошуның белән кулланырга теләүче һатучылар да күп сауда үзәкләрендә һәм улар да мутлашырга тырыша. Күпләп һатып калыр өчен хактарды арттыра һәм сифатһыз ризыктарды ла үзенең вакыты үткән ризыктарды ла сыгарып кәштәләргә кулланучыларда алдарга тырыша. Пандемияга халтана алабызбы? Буна хактар артты, чөнки пандемия аркасында икътисади кризис барлыкка, көрсөк барлыкка килде дип. Бында әлбиттә сәбәпләр төрлесе, чөнки дөнья кимәлендәге тәү сиратта булган хәлдәр ул инфляциягә ла бәйле. Шул ук мәлдә сырьёга ла дип әйтеп киттек һәм эшкәртүчеләр дә улар тик сырьё менән генә эш итмәй, бында шул ук уттың да кыйммәтләнүе һәм шулай ук эшкәрткән вакытта башка бына эшчеләрнең дә хакы артуы һәм башка сәбәпләрне дә кушырга кирәк. Һәм бына без һуңгы рейдтарда әлбиттә хактарды гына контрольга алманык, шулай ук сифатты ла карарга тырыштык. Кызганыска каршы пандемия булуына карамастан барыбер хәүфсезлек саралары әллә ни кулланылмай, күрелмәй һәм шул ук сауда үзәкләрендә лә бу эшләнергә тиешле шартларда эшләмәй, санитар нормаларны бозып, кәштәләргә сыгарусы очрактар да күп булды. Сауда үзәгенә хатырга килтерелгән ипмәктәр капһыз килеп, уларды ташучылар ердә бысракта аунаткандан һоң кире халып үзләренең һавыттарына кәштәләргә алып барып һалалар. Һәм шул кәштәләргә барып җиткәч кенә сауда үзәгендә эшләүчеләр уларга каптар кидереп һатуга сыгара. Буны инде кулланучылар үзләре видеога төшереп алып безгә җибәрделәр һәм без ул видео буенча барып был сауда оешмаларында асыклаулар оештырдык һәм кызганыска каршы сынап та бындай очрактар бер генә тапкыр түгел, һәр көндә тиерлек кабатлана икән. Гади күренешкә әйләнеп киткән. Әмма халык контроле һәр вакытта бөтен сауда үзәкләрен көн һаен тикшереп йөри алмый бит инде. Тимәк, сауда нөктәләренә лә ниндидер җаваплылык индерә кирәк булган. Кызганыска каршы бына шул ук вакытта сауда нөктәләре генә түгел, сауда нөктәләренә җибәрүче, ипмәк бешерүче оешмаларда уларды пандемия шартларын исәпкә алып, ипмәктәрдә аерым каптарга
туплап, матур итеп санитар нормаларда үҙҙәре еткерергә тейеш. Олар үҙҙәренән сығарып ебәрә һәм нисек барып еткәнен күрмәйҙәр. Бында инде улар ни өсөн ҡапһыҙ тигән һорауға, сөнки икмәк эҫе ине, уны эҫе килеш ҡапҡа һалып булмай тигән яуап бирҙеләр. Ләкин бына шулай уҡ икмәк бешереүсе эргәһендә генә торған шул уҡ сауда үҙәгенең ойошмаһына кереп, ондағы тикшерүҙәр үткәргәндә беҙ нимәне асыҡланыҡ? Санитар нормаларға ярашһыҙ шарттарда битлектәрһеҙ, бирсәткеләрһеҙ, тейешле кейемдәрһеҙ, хатта баштарына кеймәй, ондағы ашнаҡсылар икмәк бешерәләр. Тимәк, беҙ бөгөн хаҡтарҙы ғына түгел, нимә ашауыбыҙҙы, уның нисек сифатлымы, сифатһыҙмы етештерелеүен дә тикшереп торорға тейешбеҙ. Битараф булмаҫҡа тейешбеҙ тейбеҙ. Сөнки бына беҙҙең ул йәмәғәт ойошмаһы, халыҡ контроле, беҙҙең килеп тикшереп, кемделер язаға тарттырыуҙы көтөп ятырға кәрәкмәй. Бында һәр ҡулланыусы үҙенең хоҡуҡтарына битараф булырға тейеш түгел. Үҙе шул уҡ ваҡытта ниндәй нормаларҙы боҙоуҙы күрә икән, телефон, видеоға төшөрөп, оны фотоға төшөрөп беҙгә лә ебәрә ала. Нисек мөрәжәғәт итергә мөмкин. Беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә һәр ваҡыт асыҡ контакттар һәм улар ебәрә ала. Бына был мөрәжәғәттәрҙә беҙҙең социаль селтәрҙәр аша килгән ине. Һәм беҙ инде оператив рәүештә сығып яуап бирергә тырышырбыҙ. Шулай уҡ беҙҙең телевизор ҡараусыларҙың иҫенә лә төшөрөп үтәм. Уҙған йылда ҡабул ителгән төбәк ҡануниәте буйынса, спиртлы эсемлектәрҙе һатыу буйынса, яңы йыл көндәрендә беҙҙең ҡануниәт эшләп киләсәк һәм беҙ ул көндәрҙә лә спиртлы эсемлектәрҙе һатыуҙы тыйыу ҡанунына ярашлы тикшерәсәкбеҙ. Магазиндарда ул һатыламы, юҡмы икәнен, һәм шул уҡ балиғ булмағандарға һатылыуҙы тыйыу буйынса ла. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, мына уҙған йылда беҙ «Стоп суррогат» тигән акцияла уҙғарған инек. Был акциялар барышында, әлбиттә, һөҙөмтәле булды. Күп кенә халыҡты эскелектән ҡотҡарып, һау-сәләмәт тормош рәүешенә әйҙәгән инек. Ләкин башҡа төбәктәр менән сиктәш райондарда күрше өлкәгә йөрөп, был көндәрҙә лә спиртлы эсемлектәрҙе күмәртәләп һатып алып, урындарҙа йәшертен рәүештә һатып ятыусылар да булманы түгел булды. Иң мөһиме битараф булмаҫҡа, шулай бит. Иң мөһиме үҙегеҙҙең һаулығығыҙға, яҡындарығыҙға һәм йәмәғәткә битараф булмаҫҡа һәм шул уҡ ваҡытта сифатҡа ла битараф булмаҫҡа иғтибар итергә кәрәк. Күптәр бит инде арзаныраҡ, осһоҙораҡ тиеп, хаҡтарға ғына ҡарап, сифатына ҡарамай алалар һәм ағыуланалар. Шуға күрә ул һәр етештерелгән әйберҙең сифаты, хаҡы ул үҙ кимәлендә булырға тейеш, быға иғтибарлы булырға кәрәк. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, халыҡ контроле проектының Башҡортостан бүлексәһе етәксеһе, Дәүләт Йылышы ҡоролтай депутаты Гөлнур Ҡолһарина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.